Исәнмесез? Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лина Хасаншина. Побеждает тот, кто умеет реально оценить ситуацию. Яшь геологлар арасында иң-иңнәр билгеләнде. Повелось так на нашей земле. Не разверить своими шагами, и питаемся днями, часами. Алабызда сәламәтлеге ягына мөмкинлекләре шикләнгән кешеләр өчен иҗат фестивале узды. Райондагы абыстайларны җыеп, Коръән мәҗлесләре уздырып, Корбан итләрен ошатып, шундый күркәм мәҗлесләр уздыра. Корбан бәйрәме ашлары дәвам итә. Әлмәттә 8-нче республика яшь геологларның ашык кыр олимпиадасына нәтиҗә ясадылар. Олимпиада 12 июльдән 17-сенә кадәр Солнечный балалар лагерында узды. Аны Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгы, Татнефть компаниясе, Казан федераль университетының геология һәм нефть-газ технологияләре институты белән берлектә оештырган иде. Яшь геологларның 8-нче республика ашык олимпиадасы илебезнең төрле почмакларыннан Беларусь, Үзбәкстан, Казакъстаннан 36 яшь геологларның командасын җыйды. Мы приехали из города Уральск. Біз Казакъстан Республикасының Уральск шәһәреннән килдек. Максатыбыз олимпиадаларда ничек җиңеп була икәнне белү, шушындый олимпиадалар тәҗрибәсен алу. Минемчә, иң авыры минералогия һәм палеонтология этабы булды. Чөнки ул авыр фәннәр һәм аларны өйрәнү мөмкин түгел диярлек. Ә җиңүләрдән кыр тукталышы булды. Без призлы урында алдык. Мы взяли здесь призовое место. Яшь геологлар 12 төрле конкурста көч сынашты. Олимпиаданың ябылу тантанасында иң яхшы катнашучыларны бүләкләделәр. Беренче урында Арина Гайсарова. Түбән Кама кызы үз тормышын геология белән бәйләргә хыялына һәм тырышлык нәтиҗә бирәчәгенә ышана. Я бы хотела поступить в Московский государственный университет. Минем Ломоносов исемендәге Мәскәү дәүләт университетына геология факультетына керәсе килә. Янучан файдалы казылмалар, нефть һәм газ сойлар идем. Геологлар хәрәкәте мине янда булган кешеләр белән җәлеп итә. Со стороны своих руководителей. Казанның 7-нче гимназиясенең Наутилус командасы команда зачетында 3-нче урынны алды. Ә 2 ел рәттән җиңүче булган Казан федераль университеты IT-лицейның Ферсман командасы быел 2-нче урында. Җиңүчеләр Түбән Каманың Азурит командасы. На любой олимпиаде побеждает тот, кто умеет реально оценить ситуацию. Һәр олимпиадада тырыш, алга һәм озакка кадәр барырга әзерләр җиңә. Татнефть компаниясына яшь геологлар хәрәкәтенә ярдәм итүенә һәм әлеге юнәлешне Татарстанда үстерүенә рәхмәт әйтәсем килә. Старается развить это направление в Республике Татарстан. Россия Эчке эшләр министрлыгының Әлмәт районы буенча бүлегенең кизү частенә шәһәрнең 50 яшьлек кешесе мөрәҗәгать итә. Ир бушлай илганнар сайтында пиломатериалларны түбән бәяләрдән сату турындагы тәкъдимгә игътибар иткәнлеген сөйли. Бөтен ассортиментны өйрәнеп, ир такталарга заказ бирә. Сатучы үтенече буенча 28210 сум күләмендә алдан түләү кертә. Икенче көнне сатучы иргә шалтыратып, агач белән алыш-бирүчләр турында урман декларациясеннән башка товар җибәрә алмавын аңлата һәм тактаның бөтен бәясен түләргә яки сатып алудан баш тартырга тәкъдим итә. Зыян күрүче акчаны кире кайтарырга карар итә. Тик аңа моның өчен сатучы җибәргән сылтама буенча күчәргә кирәк була. Ир шикләнеп полициягә мөрәҗәгать итә. Гариза бирүче акчаны янга калдырырга теләп, үзе мошенникларның хәйлә мәкерләренә эләккән дип саный. Полиция хезмәткәрләре әлеге җинаять кылуга катнашып булган затларны ачыклау буенча эш алып бара. Әлмәт үзәгендә тагын бер юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Лада Приор автомобилен йөртүче Ленин урамы 24-нче йорт территориясендә хәрәкәт иткән вакытта куркынычсыз тизлекне сайламаган һәм 8 яшьлек велосипедчыны бәрдергән. Баланың велосипедчылар өчен полоса буйлап баруы була. Имгәнүләр алган велосипедчыны медсанчасының кабул итү бүлегенә озаталар. Тикшерү узганнан соң өенә җибәрәләр. Әлмәттә сәламәтлеге шикләнгән кешеләр өчен беренче иҗат фестивале узды. Ул Евгений Федоров исемен йөртә. Евгений Федоров кыска, әмма бары тик чын кешеләр турында әсәрләр иҗат иткән. Евгений хикәяләре гади кешеләр, аларның көндәлек шатлыклары һәм хис кичерешләре турында. Булар барысы да 2019 елда аның «Рәхмәт сезгә» китабында бастырылып чыккан. Фестивальдә шул китап исеме белән «Рәхмәт сезгә» дип атаганнар. Имен булсын, юмар, җир, ана дип, туфрагыңны бүлә. Лилия ханым фестивальгә Сорман районы Җәлил бистәсенең картлар һәм инвалидлар интернет йортыннан килгән. Бүген ул үзенең «Серләремне айга сөйлим» китабыннан иҗаты белән таныштырды. Шигырьләр мин балачактан язайм инде. Мин Куакбаш Калиногорский районының Куакбаш дигән авылында әбием бар минем. Ул гел шигырь язайм инде. Аның артыннан кушылып, балачак беләсеңме дисен. Алар эшләрне гел балачак эшлисе килә. Менә шуннан китте инде.
Лилия Гараевадан тыш фестивальга бик күп катнашучылар килгән иде. Беренче ел үткәрүгә карамастан, конкурска 33 гариза кабул ителгән. Кайбер катнашучылар фестивальга килә алмады, ләкин бу алар катнашмый дигән сүз түгел. Алып баручылар аларның шигырьләрен укыды, ә диджей аларның яздырып җибәргән җырларын куйды. Помогай другим, помогаешь себе. Повелось так на нашей земле. Не разверить своими шагами. Мы питаемся днями, часами. Фестиваль яңа талантларны ача. Төп каһарманнар тормышка мәхәббәт белән кыенлыкларны җиңәргә омтылучы үзгә кешеләр. Сәхнәгә күтәрелгән һәр кеше талант үсешенә бернинди чикләүләр булмавын исбатлады. Мы задумали этот фестиваль для того, чтобы отдать... Без бу фестивальне физик мөмкинлекләре чикле кешеләрнең иҗаты өчен этәргеч бирү өчен уйладык. Алар үзләренең иҗат җимешләрен киң аудиториягә күрсәтсен өчен. Чыгыш ясаучылар тормышны яратуларын, чикләр һәм киртәләр юк икәнен күрсәттеләр. Для широкого круга исполнителей. Фестивальдә шулай ук Евгений Федоровның әсәрләре дә яңгырады. Евгений 16 яшендә травма ала һәм инвалид коляскасына утырырга мәҗбүр була. Әмма бу аңа иҗат итәргә комаучы аламый. Мой брат Евгений Федоров, он очень позитивный человек был. Веселый, отзывчивый, добрый, порядочный. Я думаю, все вот эти эпитеты... Абыем бик позитив кеше иде. Күңелле, ярдәмчел, игелекле, тәртипле. Бу эпитетларның барысы да аның өчен хас. Әлбәттә, яхшы кешеләр күп, әмма башкалардан аермалы буларак ул хәрәкәтсез хәлдә иҗат итте. Ул үз-үзе, кешеләр минем һәм әни өчен яшәде. Ул хәтта безгә финанс яктан да ярдәм итәргә дә өлгерә иде. Для себя, для людей, для нас с мамой. Он даже умудрялся нам помогать финансово, то есть он в таком положении даже работал. Оештыручылар фестивальне традицион итәргә җыена. Алия Байрамалова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Нәдердән Кырышбаевлар гаиләсе уллары Рүзәлгә операциягә акча җыюда финанс ярдәм күрсәтүне сорый. 10 яшьлек баланың диагнозы острый лимфобластный лейкоз. Табиблар сүзләренчә, Рүзәлгә Израиль яки Төркия клиникаларында гына ярдәм итә алалар. Кыйммәтле дәвалануга гаиләнең акчасы юк. Туганнарын, дусларын яратучы, гаиләсе белән калырга теләүче сабыйга ярдәм итү өчен әнисенең Сбербанк картасына акча күчерә аласыз. Аның номерын сез хәзер экраннарыгызда күрәсез. Карта 8-917 242 3042 номерына бәйләнгән. Корбан бәйрәме үткәч, татарларда ай дәвамында ашлар уздырып, корбан итләре белән якыннарны, дусларны, мохтаҗларны сыйлауга гадәте бар. Шундый күркәм мәҗлестә безнең хезмәттәшебез Инҗе Хәсән Шинда булып кайтты. Сүз аңа. Мәҗлес Коръән аятлары белән башланып китте. Әлеге чарада районыбыз һәм шәһәребез мәчетләрендә укыту эшләрен алып барган мөгаллимәләр, мөмкинлекләре чикле булган һәм күрмәүче мөслимәләр катнашты. Алар Әлмәт районы имам мөхтәсибе Исмаил хәзрәт вагазын тыңлап, үзләренә гыйлемләр тупладылар. Исмаил хәзрәт нияткә нык игътибарлы булырга индәде, чөнки бу гамәлнең кабул булуына бәйле. Шулай ук ул чараны оештыручы Рәйхана ханым һәм Фәрид әфәнде Ханнановларга, халыкка дин белеме таратучы мөгаллимә абыстайларга рәхмәтләрен җиткерде. Менә шундый мәҗлесләрне инде уздырып торабыз. Ковидка хәлек ай саен җыйлайдык. Хәзер бу чирләрдән соң кварталга бер шулай җыйлап торабыз. Рамазан аенда менә бу залда 100 кеше көн саен авыз ачтырдык. 100 кеше, 80-90, 100 кеше намаздан чыгалар, шунда ашыйлар, кире кереп китәләр. Шулай эшләп торалар. Шәкертләребез укып тора. 25 шәкерт, Коръән хафизыбыз бар. Чарага килүче мөгаллимәләр шулай ук үзләренең укыту тәҗрибәләре белән дә уртаклаштылар һәм мондый мәҗлесләр аларны бергә туплау өчен бик яхшы ысул булуын ассызыкладылар. Без инде Аллаһ рәхмәтләребезне әйтәбез Райхана ханымга, аның җәмәгатенә Фәридкә. Һәр елны менә шушылай безне абыстайларны җыеп, авылдагы, райондагы абыстайларны җыеп, Коръән мәҗлесләре уздырып, корбан итләрен ошатып, шундый күркәм мәҗлесләр уздыра. Мәҗлес районыбыз иминлеге һәм мондый күркәм чараларның дәвамлы булуы өчен җәмәгать белән дуга кылу белән тәмамланды. Инҗи Хәсән Шина, Марат Хәлиуллин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хәсән Шин һәм монтаж операторы Алия Байрамалова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.